Сәлем дуслар, экраннарда татар эстрадасының иң гадел клиплар хит парады. Сез берген тавышлар ярдәмендә бу атнада резидентларыбыз нинди урыннарга лаек булганын бергәләп ачыкларбыз. Сезнең белән Айрат Ильясов һәм без башлыйбыз. Традиция буенча хит парадның башында без атна буе аз тавыш җыйган клиплар белән саубуллашабыз. Әйдәгез бу клипны соңгы тапкыр карап озатып калыйк. Yanda bulğaş, şunday күңелләр рәхәт. Барысы эшен, рәхмәт сиңа, мәң рәхмәт. Туган көнең белән әни, кадерлем бердән бәрәк. Телим изге теләкләренә, озын булсын гомере. Телим изге теләкләренә, озын булсын гомере. Топ клип тапшыруы үзенең тамашачысы өчен һәр вакыт яңа клип тәкъдим итә. Каршылыгыз атнаның премьерасы. Хит парадта клипның гомере озын булыр микән? Монысы сездән генә тора. Клип өчен тавышларыгызны юлларга онытмагыз. Сайрый бұл, неге үзідірә екен? Уйлар сағышқа әйләніп, өзіні сездірә екен. Сайра бұл қышқай, сайрашы үзіп, бек көрәсі келген шағым болар ма екен төзіп. Сайра бұл қышқай, сайрашы үзіп, бек көрәсі келген шағым болар ма екен төзіп. Қайтқан бұл қыш өзінің таларына, сені келгенде үйіріплер шығармын ауларына. Сайра бұл қышқай, сайрашы үзіп, бек көрәсі келген шағым болар ма екен төзіп. Сайра бұл қышқай, сайрашы үзіп, бек көрәсі келген шағым болар ма екен төзіп. Минем кебек бигрәкләр моңлысын, үзәкләремне үзәсең, яратуын шынмысын. Сайра бұл қышқай, сайрашы үзіп, бек көрәсі келген шағым болар ма екен төзіп. Сайра бұл қышқай, сайрашы үзіп, бек көрәсі келген шағым болар ма екен төзіп. Төзіп, сайра бұл қышқай, сайрашы үзіп, бек көрәсі келген шағым болар ма екен төзіп. Сайра бұл қышқай, сайрашы үзіп, бек көрәсі келген шағым болар ма екен төзіп. Сайра бұл қышқай, сайрашы үзіп, бек көрәсі келген шағым болар ма екен төзіп. Бек көрәсі келген шағым болар ма екен төзіп.
Раян Садриевның концертында тамаша карап кына түгел, коймак ашап та алырга мөмкин. Тиздән Түбән Кама шәһәрендә Раянның коймак исемле сольный концерты булырга тиеш. Килгән тамашачыларны мәдәният йортының фаясында тәмле коймаклар көтәчәк. Шулай итеп, берничә сәгатьлек программаны карар алдыннан коймак белән дә тукланып керү мөмкинлеге булачак. Раян Садриевның клибын карыйбыз һәм тавышларыбызны юллыйбыз. Min bir şiberini yaratıp yuğalak görmezsin deyip duyular ittim şavlatıp Былай болса Құдай берсе юғалмабыз қаяда Менім үшін өліп тұра рахмет яусын бабайға Былай болса Құдай берсе юғалмабыз қаяда Менім үшін өліп тұра рахмет яусын бабайға Dünyanın rəxətilə kilib tıra yaşisi Bigreklərdə şəbikən bit xatınımının ətisi Былай болsa Құдай берсе юғалмабыз қаяда Менім үшін өліп тұра Қазим шықмай бәрәке. Ешіп қазырғасынады. Құдай берсе юғалмабыз қаяда Менім үшін өліп тұра рахмет яусын бабайға Нишләсәм дә гаепләмим, миңа юл куеп тора Әбинең озын телләрен улгына тыеп тора Былай болса Құдай берсе юғалмабыз қаяда Менім үшін өліп тұра рахмет яусын бабайға Былай болса Құдай берсе юғалмабыз қаяда Менім үшін өліп тұра рахмет яусын бабайға Әйтмәсәм дә үзе дә белеп тора Әбидән яшереп кенә акчалар биреп куя Былай болса Құдай берсе юғалмабыз қаяда Менім үшін өліп тұра рахмет яусын бабайға Былай болса Құдай берсе юғалмабыз қаяда Менім үшін өліп тұра рахмет яусын бабайға Менім үшін өліп тұра рахмет яусын бабайға Хәзер гүзәл тавышлы ханымнар Фәридә Алсу дуэты хакында. Һәрберсе турында айрым-айрым сөйләп китәрбез. Фәридәгә 1 яшьтә 4 айлык кичкенә кызы Әлфия төннәрен йокы бирми икән. Чөнки Әлфиянең тешләре чыга башлаган. Фәридә кызын юата-юата төннәр көйләп чыга. Алсуга килгәндә Алсу тырышып мәктәптә ширикне ябыр өчен дәресләр өйрәнә. Үй эшләрен әзерли. Ни өчен дисезме? Чөнки Алсуның кичкенә малае 3нче сыйныфта укып йөри. Алсу аңа ничек тә булса ярдәм итәргә тырыша. Яңадан 3нче сыйныфка укырга кергән кебек булдым ди. Әмма хәзер уку программалары үзгәргән. Без укыган чактагыдан катлаулырак. Балама ярдәм итмичә булдыра алмыйм дип сөйләде безгә Алсу.
Әгәр дә Фәридә Алсуның клибы сезгә ошый икән, 1320 номерына топ клип %18 саны белән SMS хәбәр юлларга онытмагыз. DJ Радик Мәскәүдә чын татарча караоке ясау белән шөгыльләнә. Татар эстрадасындагы булган күпчелек җырларны караоке базасына кертергә уйлый. Җырларның караоке версиялары оригиналь минусовкалардан булуы иң зур максат итеп куя. Шуңа күрә әлегә Радик популяр хитлар башкаручылары белән сөйләшүләр алып бара. Айрат Сафин да эшсез тормый. Күптән түгел аның Юлдашым мәхәббәт җырларым альбомының тәкъдим итү кичәсе төнге клубта узды. Айрат үткән кичә белән канәгать, чөнки ул үз адресына бик күп котлаулар һәм җылы сүзләр ишеткән. Егетләргә иҗади уңышлар телибез һәм әлбәттә клиплары өчен тавышлар бирергә онытмыйбыз.
Бәхетле бул иркәм, бәхетле, һәм мине эзләмә. Шалтыратма ялгыз төннәрен, шалтыратма миңа. Ышан инде миңа, ышан миңа, барысы да булыр. Өмет белән тулса йөрәгең, тулса йөрәгең. Син мине эзләмә урамда, күзләмә безнең хисләр калды, калды күмергә. Тулыры булырмын дип йөргән идем, җаным хуш икән. Сау бул инде, сау бул гомергә. Бәхетле бул иркәм, бәхетле, янарыма килмә. Бүтән кадерле, бүтән инде, артларымнан йөрмә. Эзләмә син мине, эзләмә, һәм көтмә очрашуны. Юллар мәңге ябык үткәнгә, тик аңламыйсың шуны. Син мине эзләмә урамда, күзләмә безнең хисләр калды, калды күмергә. Тулыры булырмын дип йөргән идем, җаным хуш икән. Сау бул инде, сау бул гомергә. Үткәннәргә юллар булмаган икәнен, кирәк миңа күптән аңларга. Һәрбер иртә саен юк сиңа түгел, сәлам бирәм алсу тамнарга. Син мине эзләмә урамда, күзләмә безнең хисләр калды, калды күмергә. Тулыры булырмын дип йөргән идем, җаным хуш икән. Сау бул инде, сау бул гомергә. Хуш икән, сау бул инде, сау бул гомергә. Илгәрәй божасы янына ашкына икән. Саба якларында яшәүче божасы күптәннән кунакка чакыра җырчыны. Ниһаять, җырчы егет вакыт табып кунакка барырга җыенган. 7 барсы бер көнне машина багажнигына салып куйган инде. Божасы мунча ягып, шашлыклар әзерләп Илгәрәйне көтә. Җырчыга рәхәтләнеп ял итүен теләп калабыз һәм клибы өчен тавыш бирергә дә онытмыйбыз. Сезгә бары тик 1320 номерына топ клип 122 саны белән SMS хәбәр генә җибәрергә кирәк. Эчәргә төшә парлы аккышлар, пар канатларны каермый яшәсәк иде дуслар. Гүзәл бак
сықлана. Bir тамырдан шыққан гүлдей яшәгіз сіз дүнияда. Güzel бақшада қырған ақ құшылар ұялары, кетілмәсін бәхітлері, бар болсын дүниялары. Güzel бақшада қырған ақ құшылар ұялары, кетілмәсін бәхітлері, бар болсын дүниялары. Кетілмәсін бәхітлері, бар болсын дүниялары. Кетілмәсін бәхітлері, бар болсын дүниялары. Достар, алдағы тапшыруда Тахир Асылгәрәй оны көтә дип әйтеп узган идек инде. Һәм ниһаят Тахир Асылгәрәй бабай булу бәхетен татыган. 4 килограммга якын 51 сантиметрлы оныкның дәү әтисе булган ул. Бала да, әнисе дә үзен бик яхшы хис итәләр. Әлегә барлык туганнар бәби исемен сайлау өстендә эшлиләр. Тахир Асылгәрәйнең чын күңелдән котлыйбыз һәм аның өчен тавышлар юлларга онытмыйбыз. Железлары түгәрәк, ұша жәйгі күбәләк. Күбәләк, күбәләк, күбәләк. Сөю гүлләре кирәк, бұл шәкінгәдер бөләк. Күбәләк, күбәләк, күбәләк. Күбәләкләр гомере кыска билләр, озак яшәгәннәре бик сирәк. Гөлгән гөлгә сөенеп, унып яши. Күбәләк, күбәләк, күбәләк. Күбәләкләр гомере кыска билләр, озак яшәгәннәре бик сирәк. Гөлгән гөлгә сөенеп, унып яши. Күбәләк, күбәләк, күбәләк. Алырсыңмы янымда, назланып құшағымда. Күбәләк, күбәләк, күбәләк. Синең җәйләрең үтәр, назлы гомерем бетәр. Күбәләк, күбәләк, күбәләк. Күбәләкләр гомере кыска билләр, озак яшәгәннәре бик сирәк. Гөлгән гөлгә сөенеп, унып яши. Күбәләк, күбәләк, күбәләк. Күбәләкләр гомере кыска билләр, озак яшәгәннәре бик сирәк. Гөлгән гөлгә сөенеп, унып яши. Күбәләк, күбәләк, күбәләк. Железлары түгәрәк, ұша жәйгі күбәләк. Күбәләк, күбәләк, күбәләк.
yaşaganlari iksirek Gülden gülge siyinip unut yaşayıp Kubelek, kubelek, kubelek Kubelekler ömrü kıska değiller Uzak yaşaganlari iksirek Gülden gülge siyinip unut yaşayıp Kubelek, kubelek, kubelek Gülden gülge siyinip unut yaşayıp Kubelek, kubelek, kubelek Kubelek, kubelek, kubelek Алсу һәм Азат Фазлыевлар шәһәрдән авылга качканнар. 4-5 көн авылда ял итү максаты белән Фазлыевлар бөтен эшләрен калдырып, авылга җыенып киткәннәр ди. Туган якларында рәхәтләнеп ял итүче Азат һәм Алсу Фазлыевларның клибын карыйбыз һәм алар өчен тавышларыбызны юллыйбыз. Qarışın əsiri tədə sözündən ərəb kitəm İrken azılı kuyanında Söyüyüm qağı sütem Alın təridim Gelin geli teridim Tarmış yollarından üzerine Şitekle büteridim Alın təridim Gelin geli teridim Tarmış yollarından üzerine Şitekle büteridim Kıyaşılısı kirektir tüteldeki gölgede Salkınlarda şıltuşum köş bir şişlede Alın təridim Gelin geli teridim Tarmış yollarından üzerine Şitekle büteridim Alın təridim Gelin geli teridim Tarmış yollarından üzerine Şitekle büteridim Бәхет сулышын үресін Ашық мұйтабып жайын Seni tevgi kuat kurgandey Aşık bulam gün sayın Alın təridim Gelin geli teridim Tarmış yollarından üzerine Şitekle büteridim Alın təridim Gelin geli teridim Tarmış yollarından üzerine Şitekle büteridim Alın təridim Gelin geli teridim Tarmış yollarından üzerine Şitekle büteridim Alın teridim Gelin geli teridim
җитәкләп үтәр идем. Тормыш юлынан үзеңне җитәкләп үтәр идем. Җитәкләп үтәр идем. Җырчы егет Илшат Сафин авырып киткән. Чирләвенең сәбәбе шунда, гаиләсе белән базарда бәрәңге сатып торганда, Илшат җылы киенмәгән булган. Нәтиҗә авырый башлаган. Шунысы шатландыра, бәрәңгене бик күп сатканнар. Әле Илшат тырышып дәвалана һәм киләсе концертларга да әзерләнә. Илшат Сафинның клибы ошый икән, 1320 номерына топ-клип 121 саны белән SMS хәбәр юллагыз. Лидерлар баскычының 3-нче урындагы клипны сәламлибез. Бу клипка бронза медаль тапшырабыз. Җитсә яшелгә, күмелә синең ярлар. Бер ям өстәп шул ярларга, ошалар карлыгачлар. Агыйделнең буйлары, шаулап ага сулары. Шул якларга синең янга алып бара уйларым. Агыйделнең буйлары, шаулап ага сулары. Шул якларга синең янга алып бара уйларым. Шымырты миләш болынында, күмеләшәү чәчәккә. Мине ышанам очрашулар, булыр дип киләчәктә. Агыйделнең буйлары, шаулап ага сулары. Шул якларга синең янга алып бара уйларым. Агыйделнең буйлары, шаулап ага сулары. Шул якларга синең янга алып бара уйларым. Хаман ашкына күңел, күңелләренең ашкынуы, бу бит тикмәгә түгел. Агыйделнең буйлары, шаулап ага сулары. Шул якларга синең янга алып бара уйларым. Агыйделнең буйлары, шаулап ага сулары. Шул якларга синең янга алып бара уйларым. Шул якларга синең янга алып бара уйларым, алып бара уйларым. Әсхат Дөбершатыр «Мәхәббәт бомба» дигән җырына клип төшерү белән генә тукталмаган. Хәзер Әсхат «Мәхәббәт бомба» дип исемләнгән үзенең сольный альбомы өстендә эшли. Минем иҗатымны яратучылар яңа елга кадәр бу альбомны ишетә алырлар дип өметләнә артист. Әсхатка бу эшендә уңышлар телибез һәм клибы өчен тавышларыбызны жәлләмибез. Беренче урынга менеп җитәргә күп кенә калмыйча, икенче урынны яулаган клип көмеш медаль иясен каршы алабыз.
görmesem, canıma hiç de urun topmayım üzüngni görmesem. Günləşəm әллә neler uylayım üzüngni görmesem. Dünyada sensiz yaşay olmayım üzüngni görmesem. Seni suyam, süzesin irkem, gözlerin seyli, aşıksın iken. Utlarda yanma, uylanıp durma, kırsin kışakka, mehabbet bomba. Çiki çiki wawa, wawa çiki çiki, çiki çiki wawa, wawa çiki çiki, çiki çiki wawa, wawa çiki çiki, çiki çiki wawa, wawa çiki çiki. Mehabbet benim yanda yarsı üzüngni görgende. Gözlerin nurlar şaşıp balkı üzüngni görgende. Şatlıklar basa yüreğim dürün üzüngni görgende. Baxtli etip duyamın bugün üzüngni görgende. Seni suyam, süzesin irkem, gözlerin seyli, aşıksın iken. Utlarda yanma, uylanıp durma, kırsin kışakka, mehabbet bomba. Seni suyam, süzesin irkem, gözlerin seyli, aşıksın iken. Utlarda yanma, uylanıp durma, kırsin kışakka, mehabbet bomba. Çiki çiki wawa, wawa çiki çiki, çiki çiki wawa, wawa çiki çiki, çiki çiki wawa, wawa çiki çiki, çiki çiki wawa, wawa çiki çiki. Mehabbet bomba. Элвин Грей туганнарын сагына. Әлеге вакытта Татарстан буенча гастрольләр белән йөрүче җырчы егет туган ягына ярты ел тирәсе кайтканы юк икән. Туганнары һәр көнне хәлләрен телефоннан белешеп торалар, ләкин Элвин Грейның эше тыгыз булу сәбәпле гаиләсе янына кайтырга мөмкинчелеге юк. Казан-Мәскәү арасын еш таптаучы Элвин Грей өчен тавышларыгызны 1320 номерына топ-клип 118 коды белән SMS хәбәр юллагыз. Ниһаять, абсолют лидер. Барлык клипларны артта калдырган атнаның чын җиңүчесе. Алтын медаль иясен чын күңелдән котлыйбыз. Әфәрин генә диясе кала.
Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр «Мейкап-ателье» — это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр «Мейкап-ателье».